этот паф начать смешивать с газом, который находится здесь, будет получаться пена. Хәзер шундый күбек катнашмасы ярдәмендә кара алтын чыгарып була. Бу фәнни үзәкнең соңгы ярты елдагы иң зур уңышы. Элегрәк чит илдән кайтартылган катнашмаларны үзебезнекенә алыштыралар. Нәтиҗә уңай. Мы сегодня получили ряд реагентов. Біз Россияда жетіштірілі тұрған шималдан қатнашмалар ясырға үйрендік. Оңа ихтияж зур, шет илнікіне қалышмай, тизден оларына лабораторияларда гына түгел, әште де куллана башлаячакбыз. Пилотным испытания на реальных объектах. И вот здесь как раз в этой установке мы и моделируем, мы пытаемся имитировать эти условия. Бу фильтрлау җайланмасы дип аталучы яңа төр җиһаз. Шулай ук Россиянеке җир астында катламнар төрле дип белгечләр. Һәрберсендә аерым температура һәм төрле басым. Реагентларның кайсысы нинди урында яраклырак булуын шушында тикшереп беләләр. Фильтровать или качать в помещении. Әлеге технологияләрне нефть табылмаган урыннарда кулланганчы, аның ни дәрәҗәдә ышанычлы булуын тикшергә кирәк. Без бит тәҗрибәне җир катламнарында үткәрә алмыйбыз, ләкин шундагы кебек үк температура, басым булдырып, биредә эшләргә мөмкин. Технологии и месторождения мы исследуем. Әлеге лабораториядә исә компьютер программалары ярдәмендә нефтьнең кайсы урыннарда барлыгын ачыклыйлар. Кайбер мәйданнарда ул күренми калырга мөмкин. Элегрәк әлеге программалар Америка һәм Канаданыкы була. Хәзер исә Татарстанныкын кулланалар. Биредәге җиһазлар да Россиянеке, мәсәлән, әлеге криостат Томскида ясалган, аның ярдәмендә нефтьне үлчиләр. Әмма бу насослар төмәннеке. Яндагы гына уникаль җайланма ул безнең Казанда җыелган һәм аның ярдәмендә югары температуралы һәм югары басымлы тикшерүләр уздыралар. Использовались и подходы. Россияда нефть чыгарыла торган аеруча зур мәйданнар Татарстан, Башкортстан һәм Көнбатыш Сибир территориясында. Хәзер без Башкортстан белән дә хезмәттәшлек итәбез. Все, что нас не убивает, делает нас сильнее, да? Без югалып калмадык, яңа шартларга яраклашырга туры килә. Заманча ысуллар белән эшлибез. Кирәкле чималларны каян алырга, ничек кулланырга, барысына да өйрәнергә туры килә. Видите, выделяется жидкость, это вода. То есть очень экологично. Биредә исә газны саклау һәм тиешле урынга илтеп җиткерү мәсьәләсе хәл ителә. Аны каты халәткә әйләндерәләр. Шул рәвешле газны еракта урнашкан җирлекләргә дә озату мөмкинлеге булачак. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.